Болотлы һәм яңгырлы һава торышына карамастан, чираттагы ял көне ярминкәсе уңышлы узды. Товарның ассортименты төрле иде. Сыйфаты дәрәҗәдә, бәясе отышлы. Халык арасында ит, сөт, шикәр, он продукциясына аеруча сорау зур иде. Бу атнада да Үзәк МТС предприятиесе район халкына чагыштырмача арзан хакта шикәр тәкъдим итте. Шулай ук Илеш элеваторда төрле сортта он үсемлек мае сатуга алып килгән. Илеш элеваторынан килдек. Высший сорт, первый сорт уннар алып килдек. Ярмалар бар. Перловый ярма, вишневый ярма бар. Мой алып килгән семечки мае, подсолнечное масло, нерафинированный. Сатып бетердек. Биттәнсе. Шул инде әйбәт кенә алдылар. Халык үзебезнең шәхси хуҗалыкларда җитештерелгән сыйфатлы продукцияларны сатып алды. Бу көнне ярминкә сатып алучыларны мул авыл хуҗалыгы продукциясе белән генә түгел, чамалы бәяләр белән дә сөендерде. Ярминкә район халкы өчен бик нык кирәк. Үткән атнада да булган иде. Менә бүген дә чыктык әле. Бүген менә элеватордан алып килгәннәр 12 сорт, беренче сорт, высший сорт бар. Шуннан хаклары да кыйммәт түгел. 5 килолысы тора 185 сум. 1000 капчыгы белән 50 килолысы 1400 капчыгы белән бар. Бик халык теләп алды. Шулай ук бу көнне кул эшләре осталары да үз товарларын сатуга алып килгән. Изолонна чәчкәләрне үзебез ясайбыз. Булай булды, кем белгән әле? Буш вакытта инде әле пока идәмен. Основной эшкә йөрмәйм. Электричество ягында эшләйм. 1500-нан 3000-гә кадәр. Заказлар принимать итеп эшләйм. Иң мөһиме, мондый ярминкәләрдә бәяләр сәүдә өстәмәләреннән башка. Сатып алучыларга мондый шартлар бик ошый. Җитештерүчеләр дә канәгать. Аларга үз продукцияларын сату һәм алга өттерү өчен менә дигән мөмкинлекләр ачыла. Гомумән, ярминкәләр алдагы атналарда да дәвам итәчәк. Лена Насыртдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.